Кыздар, малайдар, бүген без мәктәптә кулланган этикет турында һөйләшәчәкбез. Буның өчен без урта махсус музыка колледжына килдек. Әйдәгез башлайык. Мәктәпкә ингәндә тәнәфес вакытында укытучылар менән дә классташларың менән дә һаулык һорашырга кирәк. Чөнки һаулык һорашу әдәпле булуыңны күрһәтә. Ә дәресләрдән һуң бөтәһе менән дә һау булашырга ла онытма. Балалар, мәктәпкә джинсы, толстовка киймәйбез. Мотлак мәктәп формаһы булырга тиеш. Аяк киемен алмаштырырга кирәк. Мәктәптә кыздардың сәсе юулы, үрелгән булырга тиеш. Ялбыр сәстәр һиңә генә түгел, ә классташтарың алакамау саларга мөмкин. Шулай ук егетләрнең дә сәсләре таза, матур итеп кырктырылган булырга тиеш. Дәрес алдыннан өстәлегезне әзерләп куегыз. Рюкзактан китаптарыгызны, дәфтәрләрегезне, ручкаларыгызны сыгарыгыз. Көне буе һезнең өстәлегездә тәртип булырга тиеш. Кызлар, егетләр, укытучы класска ингәч, һәрбер укучы торып һаулык һорашырга тиеш. Дәрескә яңлыш һуңлаһагыз, класс ишегенә тукылдатып, укытучынан һорап, шым гына урыныгызга инеп ултырыгыз. Дәрес беткәч, укытучыга рәхмәт әйтергә онытмагыз. Парта алдында утырганда, йөргәндә лә аркаңды төз тотырга кирәк. Чөнки беренчедән был матур, икенчедән төз арка һаулыкка ла яхшы йогынты яһай. Дәрестә телефон белән кулланырга ярамай, телефоныгызны рюкзакка яшереп куегыз. Малайдар ысын ир-егеттәр кебек, һәр сак кызларга ярдәм итәргә, уларга урын бирергә, алга үткәрергә тиеш. Кызлар, малайдар, дәрестә тавышты асып, кыскырып һөйләшергә ярамай. Чөнки һез икенче балаларга укырга камасаулайһыгыз. Берәй һорауыгыз булһа, кулыгызны күтәрәһегез дә һорайһыгыз. Мәктәпкә 1 минутта һуңларга ярамай. Дәрескә 10-15 минут алдан килегез, кызлар, егетләр. Дәресләрне калдырырга ярамай. Балалар, әйдәгез мәктәптә сүп-сар ташламайык. Мәктәптә булган бөтә әйберләрне кадерләйек, чөнки мәктәп ул безнең икенче өй. Без әйткән кагыйдәләрне әйдәгез үтәйек. Әлия Мәмбәтова, Азалия Мәмбәтова, Тау-Тау хәбәр өчен.